Башларым күрекләрем, мастар телләрдә, дөнья куллары кермәс. Кешеләр арасында Татар радиосының махсус бүләге лауреаты Хания Фәрхи. Хания апа, хәерле кич, исәннәрме сез? Хәерле кичләр, Аллаһка шөкер, исәнбез әле, исәнбез. Ничегрәк менә быелгы татар җыры, ничегрәк быелгы пирамида залы, халык ничегрәк, тамашачы ничек? Беренчедән искитмәле һәр вакыттагыча елдан ел үзенең дәрәҗәсен күтәрә бара безнең татар җырыбыз. Әмма минем өчен бу иң истәлекле татар җырының елы булачак, чөнки мин иң беренче елны бүләк ителгән алтын барысым быел миңа кире әйләнеп кайтты. Нәкъ дә шушы юксасы. Дуслар, шунысы. Син тагы тор. Монда бу якка чыгып. Мин сөйләй торыйм. Кадерле милләттәшләребез, хөрмәтле җыр моңсыючы дусларыбыз, чыннан да бурчынма кошама. Менә иң беренче 17 ел вакыт сизелмичә узып та китте. Шушы алтын барысын мин кайсы районда урлаганнарын әйтмим. Бәлки әле йөзләренә кызыллык оят килеп 18-нче барыс булып әйләнеп тә кайтыр. Ну, Камил Мавлитович үз сүзендә тора торган җегет икән, рәхмәт! Һәм киләчәк буыннарга мин шуны әйтеп калдырасым килә. Җырлагыз, татарча җырлагыз, моңлы җырлагыз, дәртле җырлагыз. Тагын шулай булсын. Мәгънәле җырлагыз дип әйтәсем килә. Көтүбез сезне тагын бер кат. Рәхмәт, дуслар.